Татарстанда иделне сауықтыруға экология илкүләм проекты буенча 1 миллиард 400 миллион сум акча бирелгән. Төп акча канализацияның биологик чистарту корылмаларын масштаблы реконструкцияләүгә яки төзүгә тотыла. Казанда Питрәч районының Кащак авылында биологик чистарту корылмаларын масштаблы реконструкцияләү дәвам итә. Уникаль су объектларын саклау төбәк проектын тормышка ашыру өчен 3 су объекты тернәкләндерүне күздә тота. Лаиш районының Никольская авылында Миша елгасының уң кушылдыгын, Мамадыштан Нократ елгасын, Лаиш районының Державина авылында буаны чистарту каралган. Экология илкүләм проекты Россиядә 2019 елдан башлап ил президенты Владимир Путин инициативасы белән гамәлгә ашырыла. Иделне сауықтыру программасы федераль проекты буенча безнең республикада 12 объект инде эшләнеп бетеп килә. Бүгенге көндә инде башка районнарда, мисал өчен, Алабуга шәһәрендә инде, Казан шәһәрендә һәм башка Зеленодольск шәһәрендә инде безнең инде чистарту корылмалары реконструкцияләнеп килә. Бүгенге көндә инде менә реконструкцияләнеп кулланышка керткән объектларда без инде контрольне алып барабыз, чөнки алар реконструкцияләнеп, яңадан төзелеп кенә түгел, алар киләчәктә дә дөрес итеп эксплуатация үтеп, кулланып, менә бу суларны чистартып, тиешле микъдарда гына матдәләрне, пычраткыч матдәләрне ташлап, безнең сулыкларыбызны зыян китермәскә тиешләр. Менә Росприроднадзорның Идел-Кама регион идарәсе шушы юнәлештә безнең төп бурыч булып тора, чөнки безнең Идел-Кама елгалары федераль объект булып санала. Безнең инде махсус анда мониторинг нокталары бар, ягъни біз закон бузуу чарагы булмаса да даими рәвештә мониторинг үткәреп торабыз. Моның өчен федераль бюджеттан аерым финанс ярдәм ителә.